Guillermo! Kinder! Bana uşu tuz takmın hani. Kurtarım. Kurtarım alıp gel. Buragay. Buragay. Baş digerinde eteğindir. Bana. Bana. Kuara. Kurembu. Harı kayın. Devle kayın. Gel. Gel. Gel, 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 Сибай қалаһы етекселеге, ижади яштары, театр һөйүсләре 90-нчы йылдар башында илебездәге икътисади булганыштарга, кыйынлыктарга үс иткәндәй, киләсәгебез турында уйлап, қалала махсус балалар театрын Сулпанды асуга өлгәште. Тиздән Сулпанга дәүләт театры статусы бирелде. Театр исемен күтәрү олы мәртәбә, олы куаныч. Бул һөйүнесле хәбәр бит республиканы урап чыкты. Сулпан яңнан яңа спектакльләре менән Сибайда гына түгел, Тирәяк ауылдарда үҙен зарығып көткән балалар янына ашыҡты. Бер бүркет бүре башына бик ҡурҡыныс күренәм. Театрда мен 77-нче елдан эшләйм. Ул халык театры булып килделәр. Шуннан театр студияга 2009 ел. Әүрелдердек, уны башлангычын Фатих Салаш менән хәзерге көндә мәрхүм Ханиф Сафин башладылар. Шунан шуның нигезендә менә хәзер балалар театры барлыкка килде. Балалар театрының башлангычы дип мин ханаем Фатисалаш менән Альмира Шәриф менән менә үзен сөй бетгеләсек. Балалар театрында эшләвемә мин бигрәк тә шатмын. Улар менән эшләве шул тиклем күңелле. Уларга карап шатланаһың, көләһең, хатта илап та куяһың. Балалар театрына тырышып килдем. Үлем балалар яратам. Нык яратам. Бала сақтан театрды яраттым. И мына бер нәмә әйтәм. Бала сақта артистлар килдегенә бердәлек укытучылар индермәнләр бит диген нидергә. Спектакльләрдә каратманлар. Баягы янәһе бит карамагач ул салам инде артистларның камераларын тиша торганым устып карау өчен. Элек бит шундай ни булды бит. Менә хәзер балаларга һәйбәт спектакльләргә йөрергә рөхсәт итәләр бит инде. Үлкән театрлар өчен зритель дә була киләчәктә. Улар театрды бала сақтан яратып үтәләр. Бүген балаларның камералары тишмәйләр инде бит. Юк, тишмәйләр, декорациялары ташып, инде куанышып килеп ди. Ярдәм итәләр менә гастрольдар да йөргәндә. Әлмәт һәйбәт хәдерге балалар уже ну уже киләсәк бар дигән үмиттә бит инде. Балалар театрына килүемә мин бер дә үкенмәйм. Минең тәсир иттергәнем бик зур була торгайны. Бердән электән китап укырга яраткас, әкиятләр күп яраттым мин. Ахыялы батырды кымбат куйдык та. Кешеләр әдерәк булгас, ике шәһәр кеше кайһы бердә уйнай бит инде. Бер шәһәр кеше ике рольдә уйнап торырга туры килә. Шуны кыймак, Урал батырга ла борынгы ниләргә шүлгәндәр дә уйнаганда ла бит инде. Бер үк кеше ике төрле, өч төрле рольгә инеп уйнаманы. Бүген кеше күбрәк багайсы ба. Бик ямьле булыр инде, күңелле булыр инде дигән. Бана балалар. Бана бу. Бәбәң, үсіп еткәс, харық боласаң.
театрын мен аңдайым шулай деп. Ол біздің мәдениетіміздің келешегі. Ол өссен, дауам етсен, тағылай жоғары өрлерге өрілден. Театр һөйүчүләрнең хыялынан илһамланып, Мәхмүт агай Бикқолов күк ветеран артистлар фатихаһы менән эш башлаган театр етәкчеләре Фәрит Хөснетдинов менән Альмира Куатованың янып киеп йөрүе бушка булмай. Сулпан театры тулыһынса тиерлек Башкортстан мәдәният министрлыгы карамагына алына. Ләкин ул башка театрлардан калган буткан менән ризалашырга мәҗбүр ителә. Үзәктән үзек йыртык кына килеп торган әмәк аксаны ла театр эш хакынан башкага тотына алмай. Былай да нақыз сәхнә костюмлары, яқтыртыу бидәу кәрәк-ярағы, сиктән ашып туда, гастрольләргә йөри торган автобус, музыкаль бидәу аппаратурасы сафтан сыга. Мин бер нәмә әйтәм. Миңә әйттеләр. Сыгар да мен ошондагы бүтүн актёрларды бүтүн һөндә увольнять итте, яңадан труппа түзүп миңә әйттеләр бит инде министерствонан шулай дип әйттеләр. Ну ал әйтә бит, мына шул кешеләр бит, шул ук Вәлләм, шул ук Мәхмүт агай, шул ук бит Земфира бит, шул ук бүтәндәр. Уларның һәр береһен бит сыгарып ташлала, улар бит, шулар астылар. Ошо театрда астылар. Шулар астылар. Әгәр дә актёрлар булмаса, шуларды ташлап сыгарып бит, яңадан сыгарып әйтеп, ул минең өстенә биттеге мин әллә кем булыр инем. Шу театр тирәле купкан ыгызыгы, ул кемдәргә кирәк? Ни өчен кирәк? Мин шуга аптырайым. Мин менән 4 ел элек Тамир Маш әйдә, менә кушайык. Нәйдә филармонияны, теге театрды, бул театрды шу объединяйтек дигән нәмә менән, шул нәмә менән әйтте бит инде. Шәм әйтәм, ә нимә эшләп ул кирәк? Ул һәр береһе үзенсә булһын. Ул әгәр дә филармония бит, шул бер теге Сәлтан Мутахәммәк бергә булды һине, ул ниндәйдер нәй булыр инде. Монда филармонияның үзенең йөзе бар. Теге театрның үзенең йөзе 75 еллык үзенең йөзе бар. Ә бул театрның яңадан башланган үзенең йөзе бар. Ярай, бізге ашанмай, ұшы алдақтыларға ашанғас, біз кетәбіз. Тек үгіді ғой, сізге бір өтінісіміз бар ине. Біз кеткенсі бұрымнан түлкіні сұғармай үйігізде тұтығыз. Ана хәнім ә тағы. Біз кетәк, олар бізім арттан қауіп етәсәк те, тұтып ашаясын. Әйе шол, бит керегігіз бар ине. Менің бүтінгей ашағым келмей. Тұқпыз үгіді ғой, тұқпыз. Тек бұна үйге балаларым ғана ялғыз қалдылар. Тұрушы барды қайтып көрәм бар ине. Үгіз ағай. Ебәрем енді. Үгіз ағай, менің де балаларым ялғыз. Сұлтан театры мен келесегі бар деп ойлаймын, чөнки ул тудырған екен оны хөкүмәт. Оны хөкүмәт нисектер қарарға тиеш. Қорсаларға тиеш, һәм яшәтергә тиеш. Ә оның өчен сагымдар кирәк. Улар үз өчен эшләргә тиеш, чөнки улар киләсәк тамашасыны ни тәрбияләй бит инде өлкән театр өчен безнең үзебезнең максат бар, миссия бар дип әйтер идем мин. Башка илләрдә балалар өчен Диснейленд кебек тоттыш мөгъзизәнән торган әкият дөньясы булдырырга миллиардлаган акча йәлләмәйләр. Бездә исә тырышып тырмашып, аягына басырга ынтылган бердәнбер балалар театрын үгәйтеп кемтүдәргә юл куела. Безнең балалар үзләренең театрына йөрергә лаек түгелмени. Шулай итеп, Сулпан театрының артабанғы язмышы қала һәм республика етәкселегенең иғтибарына мұхтаж. Бүгін балалар театрына яңы директор тәгаенләнгән.
Мен һәр вакытта оптимист булдым. Мәдәният бүлегендә эшләгәндә лә хәзер дә мин оптимист булып калам. Нимәгә дигәндә, беренчедән мин бу коллективка ышанам. Ул коллектив турында төрлесе һүзләр әйтелде бит инде. Әмма ләкин коллектив моны хаклап килгән ошо вакытка теклем бу театрда. Һәм уларның моны килеп, улар менән якынрак танышкас, уларның эшләйм дигән теләкләрен күргәс, мин бер яктан хуклангыз да, шунда авырлыктар еңеп килгән коллективты теге төрле якка таратып йөрергә ярамай икәнен белә идем. Шуннан һуң икенче ягында мин күрдем, безнең бит әле Өфе дәүләт сәнгать институтында безнең студенттар укып йөри. Димәк, безнең баланың театрдан киләсәге бар. 12 студент укып йөри. Алар менә яңарак кына гастрольдә йөреп киттеләр. Безнең президентыбыз ысынлап та бул елда балалар елы итеп игълан ителде. Шуга мына безнең кыйынлык бугала бедән үдебез менә еңеп чыгырга тиешбез беренчедән. Ну, бул театр балаларга керек. Театр асылган икән, театр яшьләргә тиеш. Әгәр дә без балалар өчен эшләмәсәк, балалар театрды күреп, үсеп, ишетеп үсмәһә, безнең киләчәгебез юк дип ханырга мөмкин. Безнең иң беренче теләк шул үдебезнең режиссерыбыз булган ине. Актерлар мәсьәләсенә килгәндә, мына Лабира студенттар кайтыр 2 елдан. Әлбәттә, театр режиссеры ул театр түгел инде. Чөнки ул үзешмәкәр нәмәгә әверелеп бара бит инде. Художество итәксе режиссер булмайынса, театрның художество йөзе булмай. Шуңа күрә ярдәм күрһәтәбез һәм әлбәттә мәдәният министрлыгы ниндәйдер сара күрергә тиеш ошо кыска вакыт эчендә режиссер хат булмай ул театр былай гына теге актерлар улар үзләре лә профессионал түгел 90%-нан артык тора әле профессионал режиссер да юк ул калып уның нәе бәсе төшә театр профессионал театр дигән бәсе төшкәс ул театр булмай шулык үзешмәкәр нигә әверелеп китүе ихтимал шуны эшләргә ярамас инде безнең мәдәният министрлыгына ярдәм итәргә кирәк, кадрлар белән тупларга кирәк, режиссер гына түгел, анда художник та кирәк, рәссам. Унда труппа җитәксе лә кирәк, һәм бүтә яклап художественный ягыннан карарга кирәк инде. Театр булырга тиеш ысыннан. Бу театр нык исте башырып торды әле, элекке заманда. Ни өчен дигәндә, җитәксе лә урын җиренә әйткәп эшләмәне, әмма бәдән министрлыгыннан да бик ярдәм зур булманы. Менә материальный базаны ягын әйткәндә, менә һез бүген күрдегез, материальный база бик насардан генеш. Дөрес әйткәндә. Шуңа да бәдән иң беренчеһе, бәдән кала хакимияте шул материаль базаһын ярдәм итәргә кирәк. Менә хәзер без бергәләп утырып уйланып, директор белән яйлап кына смета эшләп, иң беренчеһе шул проект эшләп алырга кирәк дип уйлыйбыз. Шуннан соң шул бинаһын әйләп кына зурайтыр кирәктер. Менә бүгенге көндә монда кунактарды чакыруы ла оят, үзегез күреп торагыз. Балалар да бик хәйеп итмәй. Шуннан соң светотехника аппаратуралары вис беткән. Менә дөрес әйтер кирәк. Шуңа да шул яктан да ныграк ярдәм итәргә кирәк. Монда бер Сибай калаһы гына берүзе булдыра алмый. Менә дөрес әйтер кирәк. Менә хөкүмәтләп бергәләп эшләргә тиешбез. Хөкүмәтләп бергәләүгә кемдер керә? Иң беренчесе безнең Министерство культуры итәкселәре. Нәйсен дигәндә, безнең все-таки бұл театр государственный килә бит инде. Мына Сибайдан қалғанда инде без үзебезсә бар, хәдебезсә ярдәм итәсәк без. Мына материальный яктан дигәндә, иң беренчесе без уйлайбыз, әзрәк кына үзебезнең актерларды поддержать итәргә кирәк фатир ягынан. Мына хәзер безнең задумкалар бар ягынан актерларды сакырга, укыган актерларды. Шуңа шул яшь егетләрне, яшь кызларга без Алла бирһә, фатир белән ярдәм итәсәк без. Үзе дә булырга тиеш түгел ул яктан. Ул театр бездеке бит инде, безнең кала театры, балалар театры. Шуңа да Алла бирһә, балалар елы бит инде быел. Без бөтен көчебезне алсак ул театрга ярдәм итәргә. Сулпан балалар театрын кыйгыр кош итеп
Олы сәнғәт күгіне сүйеу. Барыбыздың да, итәкселәрдің, бағусылардың, драматургтардың, ата-әсәләрдің изге бұрысы. Сүнки бында милли сәнғәтебіздің тамыры. Қарып-қарарбыз, кемге қадалар екен? Мешілетің бұн